Исәнмесез сифирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шоллы йортларында капиталь ремонт дәвам итә. Төзекләндерү эшләре ничек алып барыла? Шоллыда Мәләкәс елгасын чистарту буенча да эшләр дәвам итә. Мәләкәс елгасын берничә этапка бүлеп чистартачаклар. 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шоллыда хәтер һәм кайгы көнен билгеләп үттеләр. Шоллы йортларында капиталь ремонт дәвам итә. Агымдагы елда барлыгы 129 йорт тәртипкә китереләчәк. Исемлектә Чулман проспекты буенча урнашкан 3906 йорты да бар. Безнең иҗат төркеме төзекләндерү эшләренең барышы белән танышып кайтты. Чулман проспектындагы 22 подъездлы 3906 йорты үзгәреш кичерә. Йортны тулысынча яңарталар, стеналарын жылытып ясыйлар, 3 арканы төзекләндереп тәртипкә китерәләр. 33 ел инде менә безнең бу домга. Бөтен кешедәген, бөтен жителдәген безнең сорадылар, чтоб капитальный ремонт, менә шулай ремонтны буясыннар, матурайтсыннар дип. Чөнки бу безнең бу основной проспектка карый, Чулман проспектына карый матур булсын дип. Бирдә ремонт 1-2 атналык башланган, эшләрнең инде шактый башкарылган, объектта барлык куркынычсызлык чаралары да күрелә. Эш барышы һәм тамамлану вакыты контрольдә тотыла дип белдерде прораб. Барлык эшләрдә утвержденный проект буенча барысын да алып барабыз. Чөнки без генеральный подрядчик буларак үзебезнең эшкә 5 еллык гарантия бирәбез. Шуңа күрә инде алдагы көнгә Алла бирсә ышанасы килә. Мондагы яшәүчеләр бик канәгать булып калырлар безнең эштән, безнең хезмәттән. Капиталь төзекләндерү программасына быел 129 йорт кертелде. Эшләрне 3 подряд оешмасы башкара. Барлык объектларда ремонт эшләре 40%ка башкарылган дип белдерде шәһәр башкарма комитетының беренче урынбасары. Капиталь ремонт тулысынча көз көне тәмамланачак. Лилия Хабибжанова, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда Мәләкәс елгасын чистарту буенча да эшләр дәвам итә. Исегезгә төшерәбез. Ул экология илкүләм проектының уникаль су объектларын саклау федераль проекты кысаларында уздырыла. Мәләкәс елгасын берничә этапка бүлеп чистартачаклар. Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Мәләкәс елгасы әкренләп созлыкка әйләнеп бара. Яр буен камышлык куаклар баскан. Җитмәсә 40 еллап елга төбе ләмнән чистартылмаган, агым су тоткарлана. Мәләкәс елгасыннан ерактан ук сосы ис бөркелеп тора. Нанос донных отложений ила в некоторых местах достигает до 1 метра. Это очень вредит как водному объекту, так и окружающей среде вокруг водоема и, соответственно, отражается на жителях. Вода застаивается, она загрязняется и возникают различные биологические процессы, которые вредят как окружающей среде, так и людям. Елга төбен ләмнән амфибия снарядлары белән чистартып билгеләнгән бер мәйданга түгәчәкләр. Ул 1 ел буе кибәчәк. Шуннан соң ләмне ашламай итеп кулланып була дип белгечләр. Бүген көндә әзерлек эшләре бара. Геотоплар куя торган площадканы әзерлибез. 1-2 көндә бетерәбез дип өметләнәбез. Шул ук вакытта яр буендагы агачларны, камышларны кисү дәвам итә. Иртәгәдән кирип итәбез су эчендәге камышларны кисәргә. Мәләкәс елгасын астан өскә таба елганың түбән кама сусаклагычына кергән өлешеннән чистарта башлаячаклар. И вот в этом месте самое большое скопление и осаждение иловых осадков и взвешенных веществ, которые идут с рекой. Поэтому все научные институты, которые занимаются проектированием этих видов работы, они считают, что да, река чистится снизу вверх. Мәләкәс елгасын 2 этапка бүлеп чистартырга ниятлиләр. Беренче этапта елганы 58 мең тонна ләмнән арындыру планлаштырыла. Яр буен камыш, куаклардан чистартачаклар. Шуның белән бер рәттән яңгыр, кар суларын чистартып агызучы локаль корылмаларда төзиячәкләр. Еще 2 проекта разработаны и пройдена государственная экспертиза за счет средств местного бюджета на строительство еще 2 локальных очистных сооружений. Одно из них будет располагаться за стадионом строителя, а одно будет располагаться возле дома 1070. Шулай итеп Шоллыда 6 локаль чистарту корылмалары булдырылачак. Яңгыр, эрегән пычрак кар суларын Мәләкәс елгасына агызу проблемасы да хәл ителәчәк. Лилия Хабибжанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шоллы бизнесына ярдәм итү өчен кризиска каршы чаралар пакеты гамәлгә ашырыла. Бу хакта мэриядә үткән матбугат конференциясендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова сөйләде. Санкцияләр шартларында эшмәкәрләргә күрсәтелүче федераль, төбәк һәм муниципаль ярдәм чаралары турында алдагы материалда.
Кризиска қаршы ярдәм чараларының иң зурысы федераль ярдәм. Оның бойынша шолда 37 миллиард сумнан күбрәк суммаға 300-ге якын заявка хупланган дип белдерде башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кроптова. Муниципаль чаралар бойынша 319 миллион сумга 142 заявка хуплау тапкан. Бүгенге көнгә шәһәрнең 7 предприятиесе системалы предприятиеләр федераль реестрына кергән. Татарстанда алар 60. На сайте города есть такая вкладка на главной странице «Антикризисный штаб». Мы сразу видим, что нажимая на антикризисный штаб, мы попадаем на два QR-кода. Это правительство Республики Татарстан и правительство Российской Федерации. То есть все меры поддержки, они обновляются здесь еженедельно, и их каждое предприятие, каждое юридическое лицо, физическое лицо, которое может воспользоваться этими мерами, может посмотреть. Хезмәт базарына килгәндә хәл тотрыклы дип бәяләнә. Шулда теркәлүче эшсезләр саны 0,42% тәшкил итә. Татарстан буенча бу күрсәткеч 0,52%. Бу хакта киңәшмәдә Работа России кадрлар үзәге җитәкчесе Татьяна Буданова белдерде. В качестве безработных на сегодняшний день зарегистрировано 1202 человека. В банке данных кадрового центра зарегистрировано 5313 вакансий. 1781 предприятие зарегистрировано на портале «Работа в России». На пособие по безработице с начала года израсходовано 38 миллионов 400 тысяч рублей. И с начала года трудоустроено 2487 граждан. Хәзерге вакытта Йоркшолыда тулы булмаган эш режимында 7400 кеше эшли. Мондый форматта 21 предприятие эшчәнлек алып бара. Тагын 9 оешманың эше туктатылган. Нәкъ менә шундый компанияләрнең хезмәткәрләрен вакытлыча эшкә урнаштыруга һәм яңадан укытуга ярдәм алу мөмкинлеге бар. Финанслауның гомуми күләме 550 миллион сумны тәшкил итә. Лилия Гатиналин, Арсултанов, Яңалыклар. 22 июнь безнең күп милләтле илебез өчен мөһим дата. 1941 елның 22 июнендә бернинди сугыш игълан итмичә иртән фашистлар Германиясе Советлар Союзына һөҗүм итә. Безнең ата-бабаларыбыз үз ватаннарын саклау өчен көрәшә. Тик аларның күбесе өйләренә әйләнеп кайтмый. Бүген аларны ата-ана мемориалы каршында 1 минут тынлык белән искә алдылар. Дәһшәтле сугыш еллары һәм аның батырлары мәңгелеккә истә. Шолыдан чыкмыйча да Ирак көнчыгыш деликатеслары тәмен татып карарга мөмкин. Шәһәрдә Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсе эшләвен дәвам итә. Ак балык, чавыча, тунец һәм башкалар Грин сәүдә үзәгендә беренче катта. Иртәдән күргәзмә ярминкәгә халык күпләп җыелган, ысланган балык исе таралган. Шолылар ак балык, тунец, кижуч һәм белуга сатып алу өчен чиратка тезелә. Я чевычу брала, икру брала. Мне очень сейчас вот взяла белорыбицу. Хочу попробовать. Скоро день рождения, хочу побаловать себя. С утра прибежала купить рыбки. Очень нравится мне эта рыбка. Айрым урынны әлбәттә чавыча алып торам. Сөлейман балыгы түренә караган әлеге балык файдалы матдәләр хәзинәсе булып санала. Кызыл ит микроэлементларга һәм майлы кислоталарга бай. Каждый привоз приезжаем, вот я с сыном, купили его 2,5 килограмма, чавычу конкретно свежую беру, морозильник кусками, это самое, как надо, достаем и едим. Мне нравится даже очень, да. Пусть приезжает чаще. Икра очень вкусная, чавыча очень вкусная. Вот. Нравится. Молодцы, хорошо, что приезжает сюда. Барлык продукция яңа әзерләнгән. Кызыл уылдыкны айрым билгеләп үтәргә кирәк. Ул Ирак көнчыгышның кызыл алтына. Привезли вам более 35 видов рыб, холодного копчения, слабосоленое, горячего копчения. Очень большой выбор у нас, все свеженькое, все натурального копчения. Коптится все на ольхе, на вишне и на яблоне. Ирак көнчыгыш деликатесларын 25 июньгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Санаторий Шифалы Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 20 по 25 июня. ТЦ Грин, 1 этаж.